إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه барша ғаламнарны юқтан бар қылып, бізні өзінің шексіз нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшатучы бердән бер Раббыбыз, бердән бер хак илаһыбыз булган Аллаһ Тәгаләгә мең шөкрләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак торыгыз һәм белегез, адәм баласының дөньядагы имин, бәрәкәт тормышында, кабердәге шушы караңгы каберләрдә Аллаһының нурында булуыда, кыямәт көненең дәһшәтеннән котылуыда һәм Аллаһның рәхмәте илә җәннәткә кируыда аның бу дөньядагы тақвалыгына кайта. Әгәр дә адәм баласы Аллаһның бийеклеген танып, үзенең зәгыйфлеген танып, Аллаһның әмерләрен үтәп, Аллаһның тыйганнарыннан тыелып яшәргә тырышмаса, юктыр аңа бәрәкәт дөньяда да, юктыр аңа яктылык, нур кабердә дә, юктыр Аллаһның рәхмәте кыямәттә дә һәм юктыр аңа Аллаһның җәннәте дә. Шуңа күрә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, тыйганнарыннан тыелыгыз. Азиз кардәшләрем, бүген сезләр белән искә төшереп китәсем килә, шәһадәт кәлимәсеннән кала икенче урында булган иң олуг гыйбадәтләрнең берсе намаз хакында. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җир өстенә иң беренче кешене, Адәм белән Хаваны, шушы җир өстенә урнаштыргач, аларга шушы үзенең берлеген аңлаткач, үзенә иманга чакыргач, иң беренче Аллаһ Тәгалә аларны чакырды намазга. Һәм атабыз Адәм белән анабыз Хавадан башлап җир өстенә күпме халыклар, күпме өммәтләр, күпме милләтләр килде, күпме җир өстендә пәйгамбәрләр яшәде. Һәрберсе намаз укыды. Һәрберсе намазга өндәде. Һәм Аллаһ Тәгаләнең илчесе, сөйкле пәйгамбәребез дә ул шушы намаз гыйбадәтен яңартты. Яңартты дигән сүз кешеләрнең күңелләрендә, кешеләрнең калебләрендә, чөнки ул килгән вакытта кешеләр шушы намаз гыйбадәтеннән ерагайган иделәр. Шуңа күрә ул аны яңартып, үзенең өммәтен көнне-төне соңгы сулышына кадәр намаз васиятләре, намаз насихатлары белән шушы гыйбадәтне торгызырга чакырды. Һәм газиз кардәшләрем, әлхәмдүлилләh, без намаз укырга тырышабыз. Аллаһ Тәгаләнең әмре хафизу аля-салават. Намазларыгызны саклагыз диде. Саклагыз диде. Шуңа күрә ул намазны саклау, аның һәрберсен укып бару. Ул намазны саклау, аны вакытында уку. Һәм ул намазны саклау, аны уку гына түгел. Чөнки күп намаз укучыга син намазын укыдыңмы? Укыдым. Әмма ләкин намазны саклау, аның һәрбер хәрәкәтен саклау. Аның рөкеннәрен, шартларын саклау. Аның фарызларын саклау. Әгәр дә бер кеше син сорасаң, син яңа гына икенден укыдыңмы дип, әгәр дә ул мин укыдым дисә, әмма ул аны тахаратсыз укыган булса, яки кыйблага белә турып артын куеп укыса, ул намазны саклауга керәме? Әлбәттә юк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне намазны саклагыз диде. Укыгыз димәде. Намазлы булыгыз гына димәде, саклагыз дип әйткән икән. Димәк, намазның һәрбер шартын, фарызын, ваҗибен һәм иншалла кешебездән килгәнчә сөннәтләрен дә без сакларга тырышырга тиешбез. Бүген, газиз кардәшләрем, шушы намазны саклауда очрый торган күп кенә шушы хаталарның берничәсенә тукталасым килә. Әйе, җәмәгать, намазны торгызуда кай вакыт гыйлемсезлегебез сәбәпле, кай вакыт сансызлык, ваемсызлык, ашыгуыбыз, җиңел каравыбыз сәбәпле без намазда күп кенә хаталарны җибәрәбез. Шуңа күрә кайбер ул хаталар намазны бөтенләй боза. Кайберләре намазның камиллеген бетерә. Кайберләре намазның кабул булмавына сәбәп була. Кайберләре безнең намазыбызны гыйбадәт дәрәҗәсеннән ниндидер бер җисмани мәшгулият, бер спортивный разминкага гына
Алла сакласын, әйләндереп кала. Шуңа күрә ул хаталар күп, әмма ешрак эшри торганнарны өлгергән кадәр бүген искә төшереп китәсем килә. Иң беренче җәмәгать намаз башында кайбер кешеләр мәчеткә килгәч яки башка җирдә намазны теләсә кайда укып, кеше йөри торган җирдә алар алларына, ул инде безнең фикх китапларында сутра дип атала, ягъни ниндидер киртә кую, преграда кую, менә бу сөннәтне үтәмиләр. Үтәмиләр. Һәм кай вакыт кеше мәчеткә керә дә, ул мәчетнең теге башында артына басып, аның алдында күп урын кала. Шуңа күрә мәчеткә килдең икән, синең каршыңда яки стена булсын, яки синең каршыңда багана булсын, яки тагын нәрсәдер булсын. Ләкин каршыңа нәрсәдер куймыйча уку, ул сөннәт гамәлне боза. Һәм ул ихтимал тудыра, мөмкинлек тудыра синең каршыңдан башка кешеләргә йөрергә. Һәм башка кеше үтеп китә алмый синең каршыңда кай вакыт сутраң булмаган. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Абу Дауд ибн Маҗа риваятларында килә, әгәр дә берегез намаз укыса, каршына киртә сутра куеп укысын һәм аңа якын торсын, каршыннан кешеләр йөрерлек булмасын диде. Каршыннан кешеләр йөрерлек булмасын диде. Шуңа күрә намаз укыйсыз икән, каршыгызда нәрсәдер торсын. Нәрсәдер торсын, һәм бу башкаларга йөрмәскә дә иншалла бер яхшы булыр. Хәтта ачык җирдә, каядыр син шүлдә, юлда намаз укыйсың икән, бер таяк булса да кадап куярга куша. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Хаким риваятында килә, әйтте, угыгызны казап булса да намазыгызда сутра куегыз диде. Ягъни элек бит инде ук белән, кылыч белән йөргәннәр, менә шул угыңны кадап булса да күрсәт. Син намаз укыйсың, һәм синең каршыңнан йөрергә ярамый. Укның теге ягыннан йөрсәләр дә була. Менә шуңа күрә үзеңне шушы сутра белән булса да ябып куярга кирәк. Нәрсәдер куясыңмы син, сумкаңа куясыңмы, каядыр кемдер вокзалда укый, аэропортта укырга мөмкин, мәчет булмаган җирдә таякмы, нәрсәмедер, урындыкмы куеп кеше ябылу бу сөннәт гамәл булып тора, һәм ансыз уку ул барыбер безнең хатабызга кайта. Һәм җәмәгать икенче яктан намаз укучының каршыннан йөрү. Монсы инде без мәкрух дип кенә әйтмибез, бу харам булып тора. Харам булып тора. Бигрәк тә намазга еш йөрмәүче яңа килгән кешеләр мәчеттә намазларын укыйлар да чыкканда, алар карамыйлар, игътибар итмиләр. Аның артында намаз укучы тора. Һәм ул намаз укучының каршыннан үтеп китә. Менә бу җәмәгать исламда харам булып тора. Намаз укучының каршыннан үтәргә ярамый. Бу нәрсәне онытмагыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр намаз укучының алдыннан чыгучы бу эше өчен аңа нинди гынах буласын белсә ди, ул аның каршыннан үткәнче 40 вакыт көтеп торыр иде ди, аның намазын укып бетергәнче ди. Ягъни 40 вакыт диде. Һәм бу Бухари Муслим риваятында килә, һәм шушы хадисны тапшыручы сахаба нәрсә диде? Пәйгамбәрбез әйтмәде ди. Көнме ул, атнамы ул, аймы, елмы дип ди. Кайбер риваятта 40 көз дип килә. Ягъни 40 ел булса да көтеп торыр иде ди, аның каршыннан чыкмас өчен ди. Шуңа күрә намаз укучының каршыннан йөрмәгез. Йөрмәгез. Алла сакласын. Моның белән бик үз үстебезгә гынах алуыбыз бар, бу бик зур хата. Шулай ук җәмәгать ният мәсьәләсе. Һәрбер эш ниятткә кайта, һәм намазның да нияте бар. Без намаз укыганда ниятлибез. Ягъни күңелебез, калбыбыз белән без билгелибез нәрсә эшлисебезне. Обозначаем дип әйтәбез. Менә хәзер син тахиятул мәсҗид намаз укыйсың. Син аны билгеләргә тиеш. Менә хәзер мин тахиятул мәсҗид намазы дип син күңелең белән билгеләргә тиеш. Син сөннәт укыйсың, хәзер син фарыз укыйсың. Менә шуңа күрә намазның шарты булып тора ният. Ләкин галимнәребез аз сызыклап фикх китапларында да әйтәләр, ниятның урыны мәхәллүһәл калб диләр. Ул калбтә. Калбтә. Шуңа күрә телең белән узак итеп, китаплардан ятлый, илаһи ният кылдым шулай дип, җәмәгать бу артык нәрсә. Ахмад Хади Максуди инде аны үзенең китабында китерә, Аллаһның рәхмәтендә булсын, Аллаһ урыннарын җәннәттә кылсын. Бу безнең зур имамыбыз, зур хәзрәтебез, бик күп кыйналган, башы төрмәдән чыкмаган инде мискин бабайны килештә рәнҗиткән совет властаны. Ләкин җәмәгать Аллаһ разый булсын аннан, ул инде бик күп тырышкан кеше, ул аның иҗтихады. Ләкин күңелегездән тәгаенләсәгез, шул җитә. Шул җитә. Тел белән без хаҗда әйтәбез, ләббәйк Аллаһумма дип,
гумратан дип гумрада әйтәбез. Һәм галимнәр әйтәләр, әгәр дә фикереңне җыеп бетерә алмасаң, ниятне тел белән ярдәм итәргә ярый диләр. Ләкин күп вакытта без кайтарырга тиешбез күңелгә. Калып белән ният кылырга тиешбез. Шуңа күрә бу ният мәсьәләсе. Шулай ук җәмәгать, кайбер кешеләр такбиратул ихрамга баскач, кайбер кешеләрнең күрәсең, бигрәк тә яшьләрнең, инде бабайларда минем андай бер күргәнем юк, әлхәмдулиллаһ, рәхмәтендә булсыннар. Бигрәк тә әтиләреннән күреп кайбер балалар шулай эшли. Киләләрдә такбиратул ихрам, Аллаһу акбар дип әйтү, ул фарыз булып тора. Намазга ансыз кирип булмый. Әмма кулны күтәрү, Аллаһу акбар дигәндә, ул сөннәт гамәл, ләкин аны да без тиешенчә башкарырга тиеш. Ханафи безнең мәзһәбтә кул күтәрелә колакка кадәр. Кайбер мәзһәбләрдә галимнәр әйттеләр күкрәккә кадәр. Әмма кайбер яшьләрнең карап торасың килә дә байтырада намаз укый башлый. Бу дөрес түгел. Бу дөрес түгел. Бу намазны кимсетү. Шуңа күрә эшлисез икән ул сөннәтне. Кул белән байтырып кына селкеп түгел, дөрес итеп, балаларыгызга да дөрес итеп, бу намазның сыйфаты, бу намазга синең хөрмәтең, намазыңның башы ничек башланса, аның дәвамы да шундый була. Шуңа күрә байтырып кул селтеп кенә текәләрчә ул дөрес түгел. Менә бу дагын хата булып тора җәмәгать. Бигрәк тә безнең мәзһәбтә беләбез, колакка хәтлек күтәрү, колак йомшагына хәтлек. Шулай ук җәмәгать намазга килгәндә, монда инде җәмәгать намазы турында сүз бара, тагын бер хата, ул намазга ашыгып килү. Кайбер кеше намазга өлгерәм дип йөгереп килә. Йөгереп килә. Һәм тизрәк йөгереп килеп баса да, мәсәлән, кай вакыт ыеп торганда ихтибар итәсең бит, ул килеп баса да, бер 2 рикагат мышнап тора. Бигрәк тә аның спортзалга йөргәне юк инде. Буксасы зур, ялкау, һәм инде ул шаба өлгерәм дип килә дәген, 2 рикагат буе ул мышнап тора. Ничек ул Аллаһны уйлый анда? Аңа тын җитми бит. Ничек ул укыган сүрәләрен уйлый? Шуңа күрә Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның сөннәте нәрсәгә чакыра? Пәйгамбәребез әйтә, тынычланып килегез ди. Тынычланып килегез ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Бухари, Муслим риваятында килә. 18-нче хадис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вассалам безне чакырды, әгәр дә намаз камәтне ишетсәгез, намазга барыгыз ди, һәм тынычлыкны саклагыз ди. Ашыкмагыз ди. Күпме өлешенә өлгерсәгез, калганын тутырып бетерегез ди. Әгәр дә 2нче рикагатка өлгердең икән, сәламнан соң торасың да укып бетерәсең. 3нче рикагатка икән, ләкин шабып, йөгереп намазга килү ул Пәйгамбәребезнең сөннәте түгел. Шуңа күрә намазда кеше тынычланып килә. Шуңа күрә хәерлерәк иртәрәк чыгарга. Хәерлерәк азанга хәтлек килергә. Һәм сахабалар, табигиннар беләбез, намазга азанга хәтлек килеп, тынычланып, нәфилләр укып, сөннәтләр укып, камәт чуга инде пишеп, әзерләнеп җитәләр. Ягъни пишеп дигән сүз күңеле белән әзерләнеп җитә. Шуңа күрә намазлары аларның башка булды. Без кай вакыт камәт төшермичә селкенмибез, шабабыз һәм намазыбызның сыйфатын югалтабыз. Шулай ук җәмәгать, мәчеткә килдең, тагын бер хата. Мәчеткә килдең, яки сөннәт намаз укыйсың, яки мәчет намаз укыйсың, камәт төшә. Әгәр дә фарызга камәт төшсә, бүтән намаз юк. Бүтән эшеңне ташлап барасың фарызга. Тукта, мин укып бетерәм әле. Әле ул 4 рикагат укыйсы бар, ул узак укый, битте. Камәт төште, намаз бетә. Әгәр дә сез 1нче ракагатта икәнсез, әле синең алда тагын башланмаган ракагат бар, сәламыңны бир дә фарызга кушыл. Әгәр дә инде син соңгы ракагатта икәнсең, укып бетердә озакка сузмыйча кушыл. Ләкин синең алда, мәсәлән, 4 рикагатлы, 2 рикагатты, алдагы рикагатың бар икән, тукта, укып бетерәм дип, ашыгып укырга кирәкми. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вассалам әйтте, әгәр намазга камәт төшсә, фарыздан башка намаз юк диде. Бу Имам Муслим риваятында килә. Шуңа күрә фарыз көтми. Камәт төште, бүтән кеше фарызга килә. Шулай ук кайбер кешеләр, шулай ук бу җәмәгать намазында хата, кайбер кешеләр киләләр һәм ракагат башына өлгермиләр. Мәсәлән, җәмәгать имам сәҗдә кыла, яки тәхиятта утыра. Һәм алар шулай басалар да көтеп торалар. Хәзер мин бит инде бу ракагатка өлгермәдем. 2нче ракагат бетә дә, 3нче ракагатны мин алар белән башлыйм. Бу дөрес түгел. Син кергәндә җәмәгать нәрсәне эшләсә, шунда эшлисең. Сәҗдәдә икән, сәҗдәгә төшеп кит. Рукух торалар икән, рукухка төш. Әт-тәхиятта утыралар икән, әт-тәхиятка.
Пәйғамбәрбез саллаллаху алейхи вассалам айтты: кім мені рукух, қиям, сәждә хәлендә тапса, шул хәләтімдә миңа қушылсын деді. Мені деген сөз имам. Пәйғамбәрбез имам болды. Рукухда екен, кірәсіңдә рукуға қушыласың. Сәждәдә екен, сәждәгә. Әттәхият екен, әттәхият. Ләкин монда бір шарт бар. Намазның башы тәкбиратул ихрам. Иң бірінші Аллаху акбар дип басып намазға кірәсіз. Аннары соңына төшәсез. Хәтта сіз кіргәндә җәмәгать рукух кылып тора икән, тәкбиратул ихрамны әйтмичә рукуга чыгып китсәң, намазың дөрес булмый. Чөнки тәкбиратул ихрам белән кірәсең, сәлам әйтеп чыгасың. Шулай бит? Шуңа күрә иң беренче бастың, Аллаху акбар, булды кирдең, аннан соң Аллаху акбар дип чыгып китәсең. Икенче Аллаху акбар ансы сөннәт. Беренчесе тиер. Менә шуңа күрә монда дагын дөрес аңларга кирәк. Көтеп тору ул хата булып тора. Хата булып тора. Шулай ук намаз эчендә артык хәрәкәтләр кылу, быргаланып тору, кашынып тору һәм башка намазда булмаган гамәлләрне эшләү. Әлбәттә, җәмәгать кеше Аллаһ каршына баскан икән, намазда ул кем каршына баса? Аллаһ каршына баса. Ул үзенең кем каршында басып торуын күңеле белән аңларга тиеш. Әгәр дә ул аны аңламаса, аның намаз укуының әһәмияте калмый, мәгънәсе калмый. Ул үзенең кем каршында басып торуын, һәм әлбәттә, әгәр дә ул галәмнәр каршы Аллаһ каршында басып торуын аңласа, ничек ул намазда кашынып, быргаланып, кем кирде карап, сәгатьләрен карап, ничек торсын? Әгәр дә ул кем каршында торуын аңласа. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Гайшадан килә, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямнан намазда быргалану турында сорагач, Гайша, Пәйгамбәрбез әйтте, бу урлашу диде. Һәм шушы рәвештә шайтан кешенең намазыннан урлаша диде. Мәсәлән, бер карап алды, савапны урлады шайтан. Бер карап алды, савапны урлады шайтан. Намаз бузыла демибез, ләкин савабы әкрен генә шулай китә. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Кайберләрегезне намазда ат койрыгын селкеп торган кебек, кулларын селкеп торуын күрәм диде. Намазда тынычланыгыз диде. Ягъни быргаланып, кашынып, нитеп торалар, бу әйберне бетерәк. Бигрәк тә Хәнәфи мәзһәбе, бу 4 мәзһәб арасында иң каты мәзһәб. Әгәр дә ике гамәлең намаздан тыш эшләдең икән, синең бөтенләй намазыңны буза дип әйтә. Хәтта башка мәзһәбләр алай әйтми. Шуңа күрә безнең мәзһәбтә бу мәсьәләгә бик каты карала. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям алай эшләмәгез диде. Хәтта намазда күзне йөртүдә, башыңны гына түгел, кулларың түгел, күзеңне йөртүдә мәкрух санала, хата булып тора. Бигрәк тә әгәр дә күзеңне өскә күтәрсәң, ул хәтта кайбер галимнәр харам диделәр, яки бу эштән тукталырлар, яки күзләре сукрайыр диде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Бухари риваятында. Ягъни күзне өскә күтәрү. Син асыкка төшереп, үзеңнең загыйфлыгыңны танып торырга тиеш, хәтта күзне йөртүдә җәмәгать ул хәерле эш түгел, хата булып тора. Шулай ук җәмәгатьтә бик зур хата, аны күбрәк авылларда күрәбез инде, Аллаһ һәрберебезгә һидаят бирсен, имамны узып эшләү. Әгәр дә син җәмәгать намазына килдең икән, синең бар командир, командующий ул имам. Имам алда туручы дигән сүз. Имам команда бирмичә бер нәрсә дә эшләмисең. Әгәр дә имам Аллаһу акбар дип рукуга чыгып китте икән, син дә төш. Имам самигаллаху лиман хамидах дип әйтмәде икән, торма. Торма, чөнки ул тормаган әле. Имамны узып эшләргә ярамый. Сәҗдәдә дә, рукугда да, тәшәһхүдтә дә, кыямда да, сәламдә дә. Имамны узып ярамый. Чөнки бу безнең шулай ук зур хатабыз булып тора. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям Сахих Муслимда килә, әй кешеләр диде, мин сезнең имамыгыз диде. Мине рукух белән дә, сәҗдә белән дә, кыям белән дә һәм намаздан чыгуда да, сәламдә дә узмагыз диде. Мин сезне алдымнан да, артымнан да күреп торам диде. Ягъни ул сахабаларны өйрәтте. Бер гамәлдә дә миннән алда эшләмәгез диде. Мине узып эшләмәгез диде. Шуңа күрә имамны узырга ярамый. Икенче бер Бухари Муслим хадисендә килә. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям хәтта кат итеп әйтте. Кеше үзенең башын имамнан алда күтәргәне өчен Аллаһ кыямәттә аның башын ишәк башына әйләндерер диде. Яки кыямәттә ишәк сурәтендә терелтер дип курыкмыйм ул диде. Шуңа күрә кыямәт көнендә бу дөньяда имамын узып эшләгән өчен аның башы кыяфәте ишәк кыяфәтендә була.
Не үшін? Чөнки имамны узып эшләргә ярамый. Имам сәлам бирде, аннарысын бир. Имам рукугдан тора, тор. Юк икән юк. Менә шуңа күрә узып эшләргә ярамый. Бу бик зур хата булып тора. Шулай ук җәмәгать, яна хата сәҗдәдә булган хата. Кайбер кешеләр сәҗдә кылганда маңгайларын тидерәләр, борыннарын тидермиләр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям кулы белән төртеп күрсәтте. Маңгай белән борын бергә диде. Бергә. Маңгайың гына тидереп, борының тимәсә дөрес түгел. Икесе дә тиргә тиеш, яки борының тиеп, маңгайың тимәсә. Хәтта нәрсә диде? Сәҗдәгә 7 әгъза белән төшегез диде. 7 әгъза. 2 аяк, 2 тез, 4 булды, 2 кул. Уч төпләрен куябыз. Менә 6 булды. Һәм 7-нчесе маңгайыгыз белән борыныгыз бергә булыр диде. Менә бу 7 әгъза була. Әгәр дә сәҗдә кылганда, әгәр дә инде гызырсыз кемдер авыру булырга мөмкин, башка сәбәп. Әгәр дә сәҗдәгездә 7 әгъзагыз тими икән, бу сәҗдә дөрес түгел. Мин моны ни өчен әйтәм? Кайбер кешеләр, мәсәлән, арттан карап торасың, аякларын күтәрәләр. Ике аягы да күтәрелә. Дөрес түгел. Сәҗдәдә аягың күтәрелмәсен. 7 әгъза, 7-гә хәтлек саны беләсез бит? Менә 7 әгъзагызда булсын сәҗдәдә. Менә шундый сәҗдә дөрес була. Дөрес була. Шуңа күрә 7 әгъза. Бухари, Муслим риваятында килә. Шулай ук сәҗдәнең камиллеге турында 2 генә сүз. Сәҗдә кылганда синең кайсы әгъзаң сәҗдә гамәлендә катнаша, алар берсе дә икенчесенә салынырга тиеш түгел. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, терсәгегез ятмасын диде. Кайбер кеше сәҗдә кылганда терсәге тия, хайван яткан кебек диде. Ятмагыз диде. Шулай ук синең менә бу яннары, терсәгең яныңа тиергә тиеш түгел. Менә булай булырга тиеш түгел, аерым булырга тиеш. Шулай ук синең ботың корсагыңа тиергә тиеш түгел. Һәм арты синең икра дип әйтәбез, тиергә тиеш түгел. Ягъни бер әгъза икенче әгъзага ятмасын. Һәрбер әгъзаң аерым мустақил рәвештә катнашырга тиеш сәҗдә. Менә бу камил сәҗдәнең рәвеше. Шулай ук җәмәгать сәҗдә белән бәйле бик зур хата, игътибар иткән бар аны. Сәҗдәгә торгач, сәҗдәгә 2 сәҗдә арасында утырып тормау. Кайбер кеше торып та бетми, яңадан чыгып китә. Менә 2 урында зур хата бар. Берсе кайбер кеше рукугдан менеп бетми, мендең, тынычландың, самигаллаху лиман хамидах дип Раббана әйтеп, аннан соң гына сәҗдәгә төшәсең. Менеп җиткәнче чыгып китсәң, Алла сакласын, намазың бозыла. Чөнки син менә бу рукугдан соң басып тору кыям ул фарыз булып тора. Шуңа күрә басып бетергә кирәк. Аннан соң гына төшәргә. Һәм шулай ук 2 сәҗдә арасында утырып тору ул да кыям. Ул да шарт булып тора. Фарыз булып тора. Шуңа күрә Аллаху акбар дип утырдың, турайдың, аннары соң гына чыгып китәсең. Менә бу да бик күп кешеләрнең хатасы. Җиңел карамагыз. Итминан дигән әйбер ул намазда тиеш булып тора. Шулай ук җәмәгать намазны ашыгып башкару. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, каракларның да иң яманы диде, наихудший из воров диде. Үз намазыннан урлаучы диде. Кто ворует своего намаза диде. Иң начар кеше берсе урлаганны без күрәбез икән. Biz bunu kabul ite almayız. Bu bit haram. Nişegindeki şey birsine diye. Күпме кеше намазыннан урлый. Ашыгып укый. Рукугын кылып бетерми, сәҗдәсен кылып бетерми. Бу зур хата. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассаламнан сорадылар. Ничек кеше намазыннан урлый дип. Рукугын һәм сәҗдәсен кылып бетерми ди. Тиешенчә кылып бетерми. Төштең, тынычлан. Аннарысын гына мин. Самигаллаху лиман хамидах дип мендең, тынычлан. Тынычландыңмы? Хәзер төш. Сәҗдәдән мендең, утырдың, тынычландыңмы? Яңадан төш. Менә шулай иттереп урлашырга ярамый. Хәтта Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Карга, әтәш, җим чукыган кебек намаз укымагыз диде. Карга, әтәш, җим чукыган кебек намаз укымагыз диде. Шулай ук җәмәгать 2 генә сүз киемдә булган хаталар. Намаз укыганда гауратларны каплап уку шарт булып тора. Хатын-кызлар Аллах разый булсын алардан, намазларын кабул булсын. Ләкин кайбер хатын-кызлар яулыкларын чияләр, кулаклар ачык, муеннар ачык, түшләр ачык. Бу намаз кабул булмый. Гауратыңны капламыйча намаз дөрес түгел. Шуңа күрә кайбер кеше урамда яулык бәйләмәсә дә, мин аларга әйтәм, сумкагызда яулыгыгыз йөрсен, намаз вакытында бер гауратыгыз да ачык булырга тиеш түгел. Кайбер ирләрдә дә проблема. Әлхәмдүлилләh, ирләрнең гаураты күп түгел, киндек белән тез арасы. Ләкин кайбер ирләребез шундый джинсалар кияләр. Җәмәгать, ирләр джинсы салыгыз инде алганда, хатын-кызны алмагыз. Аның арттан бүтән нәрсәсе ачыла.
Керекме? Кіндік біле тіз арасы ашыларға тиіс түгел. Неге кімдір сенің басып тұр, анда ғауретлері, арт яқлары көрініп тұра. Ол дұрыс түгел. Шоңа көре ғаурет ашыларға тиіс түгел. Шулай оқ, ғаурет болмаса да мәкрух болып тұра желкелерінің ашық болуы. Желкелер. Яғни желкелерде, мәселен, майка киіп кіна оқығанда желке ашыла үйде де. Шоңа көре қаплап футболкамы, яки ұзын күлмеклі, ұзын жеңілі боларға тиіс, мәкрухқа әлекмәс үшін. Мына мұнсыдағым не болып тұра. Шулай оқ, ұзын жеңілінің сызғанып оқу мәкрух болып тұра. Кімдір, мәселен, тахарат алды, сызғанған. Тезірек келеді, шул келі шуқай. Түшір, аннасын Аллаху акбар деп кәрі. Бұл мәкрух болып тұра, намазыны бұзмаса да, ол бір хата болып тұра. Шулай оқ жәмәғат соңғысы әміннан башқа әлі тағын бар хаталар, ләкин вақытыбыз шықты. Қай бір кішілер намаздағы сүрелерін оқығанда, зикір тәсбихларын әйткәндә, қайсысын тауыш білән оқырға керекмей, көңіл білән оқилар, ауызлары сілкінмей. Ауыз білән әйтмей. Мәселен, Фатиха сүресін біле, ол басқанда басып тұра. Іштен оқи. Мен іштен оқим дейм, дұрыс түгел. Іштен ол ниет бұла. Міне біз жәмағат, біздің бүтін бір керібізше, біз қышқырып ниет айтабыз. Аннарысың ниет кібік біз Фатиха оқибыз, дұрыс түгел. Сен Фатиханың әр бір хәрфін әйтірге тиіш, пышылтап әйтірге тиіш. Әлхамдулиллахи раббил аламин деп. Әгер де әйтмейсің екен, бұл сен оқымадың болып шыға. Субхана раббиял а'ла деп сен әйтірге тиіш. Әттахияту лиллахи, ауызың, тілің әйтмей екен, демек сен бұл зикірні әйтмедің. Шоңа көре, бұл да хота. Іштен оқу, ол, хатта білеміз, фиқх китапларында нәрседей, іштен оқитырған намазында сенің құлағың іштірге тиіш. Сенің құлағың. Шоңа көре ол іштілер, іштілмәс, пышылтап әйті. Әлбәтті, башқаларға қымаушау етмешегіне. Шоңа көре, Бухари риуаятында келе, Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, Аллах тағала айтты дей, бәндәм мені иске алып, иріннәрі сілкінгенде, мен аның білән бірге болырмын дей. Бәндәм мені зикір еткенде, иріннәрі сілкіне екен, көп харифлерін айтыр үшін ирінні сілкітірге керек, тілні. Мына шул вақытта мен аның білән бірге болырмын дей, бұл Бухари риуаятында келе. Раббым Аллах бізге шушы бейік ғибадеті бізні сақларға, аның бүтін шартларына туры кетіріп тұрғызырға насип етсін.